Әлхәмдүлилләһи раббил аламин вассалату вассаламу аля абдихи ва расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ва табиихим әҗмәин. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям бөтен мәккәлеләрне гафу итә. Һәм бу көн дие Кәгъбатулланы олуглау көне булыр ди. Ягъни кан коеш гомумән юк дип әйтә. Һәм инде пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям кергәндә Кәгъбатулла тирәли 300дән 360тан артык пот урнашкан була. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям Исра сүрәсенең 81 аятын укый. Ва җаал хакку ва захакал батил иннал батила кана захука ди. Һәм инде пәйгамбәр, ягъни бу аятларның мәгънәсе һәм килде хаклык, ялган юкка чыкты ди. Һәм ялган ул юкка чыгучыдыр ди. Шушы сүзләрне әйтә-әйтә шушы потларны инде бәреп вата. Ул арада инде өйлә вакыты намазы керә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Биләл радияллаһу анһуга азан әйтергә куша. Бу шул Биләлдер. Ул кол булды. Аны инде шушы кол булып ислам динен кабул иткәне өчен күпме җәзаладылар. Аңа күпмедән төрледән төрле сынаулар китерделәр. Күпме генә кыйнасалар да, аның тәнен юкка чыгарырга тырышсалар да, аның рухы сынмады ул. Әхәд, әхәд, бер, бер, Аллаһ Тәгалә бер, аның тиңдәше юк дип әйтүен дәвам итте. Биләл радыяллаһу анһу Кәгъбатулла өстенә үк басып азан әйтә. Бу вакытта әле яңа гына ислам динен кабул иткән кешеләр, әле дин аларның йөрәкләренә кереп урнашмаган кешеләр бер-берсе белән пышылдаша башлыйлар. Алай да ди, фәлән-фәлән туганым үлеп китте, шушыны күрмәде дип. Һәм инде, ягъни кол булган Биләлнең инде патшалар булган дип әйтик, әфәнделәр булган гарәпләрнең арасында аларның иң югары биналарыннан азан әйтүен күрмичә үлеп китте дип сөенә торган була. Әбу Суфьян ибн Харб әйтә, миңа калса ди, мин бер сүз дә әйтмәячәкмен ди. Чөнки менә монда булган таш ди, ул ди пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә ирештерәчәк шушы әйткән сүзне ди. Шулай итеп әйтеп кенә бетерә, пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм килеп инде аларга нәрсә әйткәнлекләрен әйтә. Һәм инде Биләл радияллаһу анху азан әйткәннән соң пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләм намазлар укый һәм үзенең инде нәсихәтләрен әйтә. Бик күркәм нәсихәтләрен әйтә. Һәм инде шушы вакыйгадан аңлаешлы була, уңышка ирешү юлы ул бары тик Аллаһ Тәгаләгә һәм аның илчесенә итагать итеп кенә һәм сабырлык белән үзеңнең өстеңдә булган вазифаларны үтәп кенә булырга мөмкин икәнлеген аңларга тиеш һәрбер кеше. Менә бу безнең өчен инде зур бер дәрес булып тора. Ягъни син Аллаһ Тәгаләнең динендә булсаң, син Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең юлыннан барсаң, өстеңдә булган вазифаларны тырышып, сабырлык белән үтәргә тырышсаң, нәтиҗәсе иртәме, соңмы күркәм нәтиҗәсен күрерсең иншалла. Шушыннан соң инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вәсәлләм кешеләрдән бәйгать ала башлый. Хатын-кызлардан бәйгать ала башлый һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенә мәхрәм булмаган кешеләрнең бер вакытта да кулын тотмады. Алар инде хатын-кызлар килә, алар арасына Гыйкримәнең хатыны Ум Хаким килә һәм инде Абу Суфьянның хатыны Хинд бинт Гутбә. Хинд заманда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең абыйсы Хәмзәнең инде бавырын ашаган, тешләгән була, колакларын кисеп, аның инде шушы мөселман мәетләрен мыскыл иткән була. Хинд шуңа күрә оялып, гарьләнеп һәм куркып битен каплап килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм һәрберсеннән инде хатын-кызлардан ант ала. Һәм ант итегез ди, Аллаһ Тәгаләдән башка затка гыйбадәт кылмаска ди. Һәрбер пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсәдер әйткән саен Хинд нәрсәдер өстәп бара. Инде ант итегез зина кылмаска ди. Ул әйтә, ирекле үз-үзен хөрмәт иткән хатын-кыз зина кылырмыни ди. Һәм инде Гайша әйтә, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм бездән дә андый антны алды ди. Ул теге кыламы, кылмыймы, теге ни түгел, ләкин син аны бирергә тиешсең кылмаска дип. Шушыннан соң инде урлашмаска дип әйтә. Хинд әйтә, Әбу Суфьян саран кеше ди. Мин аның кайвакыт кирәк хәтле акчаларын алам ди. Әбу Суфьян да оялып куя, күпме кирәк шул хәтле ал ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм елмаеп әйтә, син хиндме ди. Хинд әйтә, әйе, эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Мине гафу ит, Аллаһ үзеңне гафу итер ди. Шул хәтле теге ул җор төрле хатын-кыз була инде чынлап та. Һәм инде ант итегез ди балаларыгызны ачлыктан куркып үтермәскә ди. Бөтен шушы антларны әйтә һәм Хинд чынлап та инде кайтып үзенең өендә булган потларны бәреп вата ди. Ул арада Гыйкрима ибн Әби Җәһел Абу Суфия Халид ибн Валидка җиңелгәннән соң качу юлы эзләп чыгып китә диңгез ярына ук. Аның хатыны сорый. Әй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм, әгәр дә Гыйкримә ди, гафу иткән хәлдә, гафу үтенгән хәлдә синең кырыңа килсә ди, син аны гафу итерсеңме ди? Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм дән карар чыгарган була, аның башын чабырга дип. Әлбәттә гафу итермен ди. Шушыннан соң шул вакытны югалтмыйча хатыны үзенең хезмәтчесе белән инде чыгып китә, ирен куып тотырга дип. Диңгез ярына килеп җиткән була дип әйтәләр. Диңгез ярында ул бер көймәче белән сөйләшә, әңгәмәсе бара. Гыйкримә әйтә, мине теге якка чыгар әле ди. Тегесе әйтә, ихлас булсаң чыгармын ди. Нәрсә соң ул ихласлык ди? Аллаһ Тәгаләгә иман китер ди, аның илчесенә иман китер дип шушы иман баганаларын саный башлый. Мин шушыннан качып килдем бит инде монда ди. Ул арада инде шулай бәхәсләшеп торганда аның хатыны куып тота һәм әйтә, Әй Гыйкримә ди, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм сине гафу итәм дип әйтте ди. Тегесе инде ышанмый, ничек инде ди, мин аңа гомер буе аңа каршы чыктым. Чынлап та Гыйкримә үзенең әтисе Әбу Җәһел белән без бит инде тарихтан карасак, күпме ничәмә-ничә сугышларда, ничәмә-ничә бәрелешләрдә алар беренче сафларда булалар. Ул гына түгел, хәтта менә шул Мәккәне яуларга кергәндә дә, инде бөтен кеше бирелеп беткәч тә, Гыйкримә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә каршы чыккан кеше була. Һәм инде ул аны башына да сыйдыра алмый. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм аны гафу итәренә. Шуңа карамастан, хатыны инде үгетли-үгетли Гыйкримәне алып кайтып китә. Бу арада пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм сәхабәләренә әйтә. Тиздән ди, мөэмин булган хәлдә, мөхаҗир булган хәлдә ди, Гыйкримә ибн Әби Җәһел килер ди. Ул килгәч, сез аның атасын искә төшереп сүкмәгез ди. Чөнки болай эшләү ул мәетләргә барып ирешми ди, ләкин исәннәрнең ди инде кәефләрен төшерә ди. Шушы вакытта Гыйкримә килеп кергәч, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде урыннан сикереп тора, аның хәтта өстендәге япмалары төшеп китә ди. Һәм инде рәхим ит дип шулай итеп үткәрә. Гыйкримә әйтә, миңа ди хатыным әйткән иде ди, син мине эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм гафу иткәнсеңдер дип ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, әйе, мин сине гафу иттем ди. Һәм мин нишләргә тиеш ди? Син иман китерергә тиеш ди. Шулай итеп иман китерә Гыйкримә радияллаһу анһу. Һәм ул инде гаҗәпләнә, чөнки ничек шулай булырга мөмкин дип, ул һаман да ышанып бетми күрәсең инде. Һәм инде Гыйкримә шуннан соң пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңа әйтә, әй Гыйкримә ди, менә хәзер синең шундый мөмкинлегең бар, нәрсә генә сорасаң да, Аллаһ Тәгалә өчен, Аллаһ Тәгаләдән мин ди сорап, синең өчен дога кылырмын ди, һәм Аллаһ Тәгалә сиңа шуны турыдан-туры бирер ди. Менә бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шушы тәкъдимендә игътибар белән тыңлап, уйлап карасак, без яңа гына исламга килдек. Аллаһ илчесе, мәсәлән, үзе сине, синең өчен турыдан-туры Аллаһ Тәгаләдән сорый, ә аның догасы кабул ителә. Без нәрсә сорар идек микән? Бөтен нәсел нәсәбебез өчен муллык, бәрәкәтлек сорарга мөмкинбез. Ә Гыйкрима радияллаһу анһу әйтә, Әй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм, Аллаһ Тәгаләдән сора әле, Аллаһ Тәгалә минем һәрбер тапкыр сиңа каршы чыкканымны гафу итсә иде дип. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм матур итеп дога кыла. Әй Раббым ди, Гыйкримәнең ди, шушы Аллаһ нурын сүндерергә теләп һәрбер чыккан сугышын, һәрбер каршы чыкканын гафу итсәң иде ди. Һәм инде шушы догаларны кылып куйгач, Гыйкримә радияллаһу анху әйтә, Әй Аллаһ илчесе, мин ничек электән тырышкан булсам шушы динне юкка чыгарга дип, мин хәр ике тапкыр арттырып шушыны көчәюенә тырышып эшләр эшчәнлегемне алып барырмын ди. Һәм инде чынлап та Гыйкримә ул бик нык сәләтле кеше була. Шул ук Халид ибн аль-Валид кебек ул бик нык оста хәрби җитәкче була. Аның инде акылы бик нык зирәк кеше була ул һәм бик нык ихлас кеше була. Үзенә йөкләнгән эшне ул җиренә җиткереп башкаручы кешеләрдән була. Менә шулай итеп Аллаһ Тәгалә гафу итә Гыйкримәне. Һәм менә алга китеп кенә әйтәсе килә, озак та үтми, Гыйкримә инде ул пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм вафатыннан соң әле 6 ел яши. Шушында ул үзе шәһид булып, инде Ярмук сугышында инде үзенең җанын фида кыла Аллаһ ризалыгы өчен. Ягъни менә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шундый хадисе бар, бөтенебезгә дә таныш хадис. Шулай булырга мөмкин ди, кеше гомер буе җәһәннәм әһелләре гамәлен кылыр, хәтта аның белән җәһәннәм арасында бер терсәк калганчы, Аллаһ кушканы өстен чыгыр, кеше адәм баласы Аллаһның рәхмәте белән иман китереп, җәннәт әһелләре гамәлен кылыр һәм җәннәткә керер ди. Шуңа күрә менә шушы пәйгамбәр саллаллаһу алейһи бер хәдисендә әйтелгәнчә, иннәмәл әгъмалу бил хаватим ди. Дөреслектә гамәлләр ахырына карап бәяләнә ди. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да ныклы иман, тәүфик, һидаят, истикамәтләрен насыйп әйләсә иде. Әссәламү алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.